Сер түгел, машина йөртүче хатын-кызлар саны көндә арта бара. Бәйсезлек яратучы, мөстәкыйльлеккә омтылган туташ һәм ханымнар үзләренең осталыкларын ДАСАФ оешмасында сынаудан башлады. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү елда хатын-кызлардан моннан берничә ел элек тапшырган имтиханнарны исенә төшерә. Бер хатасыз имтиханны бирүче табылмаса да, конкурста катнашучылар моңа әллә ни көенмәделәр. Иң мөһиме җиңү түгел, катнашу бит. Бу ярышта елдан-ел хатын-кызлар күбрәк катнаша. Хәзер вакытта район җирлегебездә рөл артында йөрүче хатын-кызларыбыз да бик күбәйеп киттеләр. Алар исән-имин генә йөрсеннәр иде. Барыбыз да юл хәрәкәтләрен ясамыйча, әйбәт кенә исән-имин җиргә язсын. Безне дә көтәләр. Автоледи конкурсы Мөслим районында 2009 елдан бирле үткәрелә. Хатын-кызлар катнашырга киләләр инде, но теләк белдерүчеләр бик күп дип әйтмәс идем. Монда инде мин уйлыйм, иң батыр хатыннар килә торгандыр. Машина йөртү осталыгын сынау ДАСАФ полигонында узды. Руль артында кызлар үзләрен бик иркен тоттылар. Әлеге автоледи конкурсында беренче генә катнашуым түгел, бик теләп катнашам. Без инде монда белемебезне, тәҗрибәбезне арттырабыз, ныгытабыз. Шушы конкурсны оештыручыларга чиксез рәхмәтемне җиткерәм. Юлларда һәммәбезгә исән-имин, хәвеф-хәтәрсез йөрергә язсын. Руль артында күпчелек ир-ат хатын-кыз күреп елмаеп куйса да, гүзәл затлар яулый алмаган биеклекләр юк әле. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче урынга Мөслимнән Зәлия Ибраһимова лаек булды. Җиңүчеләргә дә, катнашучыларга да бәйгене оештыручылардан кыйммәтле бүләкләр бирелде. Автолединың зона туры 3 августта Казанда узар дип көтелә. Анда Мөслим данын Зәлия яклаячак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.